башкорт халкының йырдары. Яратам мин халкымды, яратам мин халкымды. Башкортстанымда бар йөрәктән һокланам, тырыш һәм төсле халкыма. Яратам мин халкымды, Салават Акуланан дәртле тырыш көзле рухлы батырлардан көз алам. Билем телем халкым тыеп кулына корал алган, юлларда ынатмаган, туган ерин аклаган бай тарихлы халкымдан һаман да мин көз алам. Батыр баба йолаларын йырларын мин яратам. Башкорт халкы дәвам итер рухлы яшьтән барында, Башкортстан сәскә әзер бана идем кулында.